Эфирден алықлар вақты студияда Олсын Нуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Бүйік ватан соғышы геройлары. Бірінші нефтчілеріне еске алабыз. И вот они варили трубопровод по 1,5–2 километра в день они успевали варить. Классик музыка сүйушілер үшін яқты вақиға. Органда ойнау ұстасы Тимур Халиуллин, Әлмәтті. Каждый орган – это всегда место, которое привлекает творческих людей. Здесь аккумулируется особая энергия. Так было в эпоху барокко, так есть и сегодня, в 21 веке, здесь, в Альметьевске. İstəliklərə boy yıl. Reis Nağimov ismindəki Balalar Sənət Məktəbi хисап концерты уздырды. Все эти юные таланты сегодня показывают свое мастерство. Мы решили действительно показать каждого из них. Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре шықырларны карта белән ремонтлауга кереште. Бу дефектларны ныкталы ямау урынына юл өслегенең тулы участоклары алыштырылачак дигән сүз. Бүген Түбән Мактаманың промышленный урамында иске өслекне фрезерлау эшләре алып барыла. Юл төзүчеләр яңа асфальт-бетон салу өчен нигез әзерлиләр. План буенча асфальт-бетон җәю иртәгә башланачак. Белгечләр тизлек режимын саклауны һәм эшләр бара торган урыннардагы вакытлы билгеләргә игътибар итүне сорый. 14 апрельдән 23-нә кадәр республикабыз территориясендә дәүләт автоинспекциясе автобус профилактик акциясе үткәрә. Аның максаты автобуслар катнашында юл транспорт һәлакәтләре санын киметү һәм пассажирлар йөртү өлкәсендә хокук бузуларны булдырмау. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре лицензиясез һәм техник караудан башка йөртүгә, төзексезлекләр белән линиягә чыгуга һәм башка популяр закон бузуларга игътибар итәчәк. Агымдагы елның 1 кварталында республикада автобус йөртүчеләр гаебе белән 14 юл транспорт һәлакәте булган, 16 кеше җәрәхәтләнгән. 'Бөек җиңү көне якынлашкан көннәрдә илебез халкы батырлыклары һәм фидакар хезмәтләре белән илебезгә генә түгел, Европа халкына да тынычлык бүләк иткән каһарманнарыбызны искә алабыз. Бөек ватан сугышының бурылыш мизгелләренең берсе тарихчылар 1943 елны атый. Нәкъ менә шул вакытта Татарстанда беренче зур нефть ятмалары табыла. Шул вакытта Курск, Сталинград һәм Днепр өчен сугыш бара. Августтан декабрьгә кадәр Кызыл армия гаскәрләре дошманның 60-тан артык дивизиясен тармар итеп, Украинаны тулысынча азат итүгә ирешә. Бу фронтларда батырлык күрсәткән 2438 солдатка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Араларында якташыбыз Самат Сәләх улы Садриев табыла. Аңа сугыштан соң Татарстанда беренче нефтчеләрнең берсе булып данлы хезмәт юлын узарга һәм кара алтын табучылар династиясын төзергә насыйп була. Самат Сәләх улы Садриев хәзерге Лениногорск районы Иске Шыгыр авылында туган. Мәктәпне тәмамлагач, Шыгыр битум заводында халык мәгарифе бүлегендә эшләргә өлгерә. Бөек ватан сугышындагы 1942 елда башлаган юлы җиңүгә чаклы дәвам итә. Праганы азат иткән Берлин һәм Дрезден өчен сугыша. Воронеж фронты 47-нче армиясе 218-нче укчы дивизиясе 667-нче укчы полкы отделениесе командиры 1943 елның көзендә Днепрны уңышлы кичкәне өчен Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Мәскәүдә 1945 елда җиңү парадында катнаша. Аның фотосурәтләрдә, документларда, мактау такталарында һәм китапларда сурәтләнгән данлы юлының һәр мизгеле зур татар нефтенең барлыкка килүе турында сөйли. Он, когда шел с войны уже, это в 1945 году, он шел со стороны Клявлина. Тогда все в Клявлино высаживались.
И шел, и тут... Сугыштан соң ул Келәүле тимер юл станциясы аша кайтып барганда Спиридоновка авылы янында эретеп ябыштыручыларның эшен күреп соклана. Күңелле очрашулар тиз уза, әлбәттә эш турында сорау туа. Аны райкомга тәкъдим итәләр. Әтием ризалашмый. Сугыштагы борчуларым белән кеше арасында эшләргә теләмәдем дип сөйләгәне истә калган. Ул эретеп ябыштыручы укучысы булып эшкә урнаша. То есть, и вот то, что он увидел, что сварщик варит один, никто особого рядом никого нет, это ему сразу заинтересовало. И вот он пошел вот учеником сварщика. Электр белән эретеп ябыштыручы һөнәрен Самат Сәләхович тиз үзләштерә. Ул вакытта нефтьчеләр алдында торган мөһим бурычларның берсе Шыгыр авылыннан Келәүлегә кадәр 27 километр озынлыктагы нефть үткәргече сузу. Моның өчен зур хезмәт армиясе җәлеп ителә. Татарстанның 11 районыннан меңнәрчә кеше кәйлә, лом һәм көрәкләр белән бер ай эчендә траншея казу өчен трассага чыга. 1947 елның апрелендә нефть үткәргеч барлык ярдәмче корылмалары белән файдалануга тапшырыла. 1 май алдыннан Келәүле станциясеннән тантаналы рәвештә нефть белән эшелон узатыла. И вот они варили трубопровод по 1,5-2 километра в день они успевали варить. Алар көненә километр ярым 2 километр үткәргеч ябыштырып өлгерәләр. Ул чакта бүгенге сыман заманча дефектоскопияләр булмаган. Турба сала торган техника үткәргечләрне билгеле биеклеккә күтәреп, җөйләрне карый торган булган. Һәр өстә үз келәмәсен салып калдыра торган булган. На определенную высоту и смотрели, как шов себя ведет, как что. И каждый свой шов еще метку ставил, свое клеймо оставлял на случай проверки. Самат Сәләхович үзенең яраткан эшенә 2 дистә еллап вакытын багышлый. Соңыннан нефть чыгаруны Лениногорск нефть идарәсе каршындагы технологик транспорт идарәсендә машинист булып дәвам итә. Тормыш иптәше Раушания ханым белән 2 ул, 1 кыз үстерәләр. Раушания ханым алар танышкан вакытта инде нефть өлкәсендә тәҗрибәле белгеч була. Пар җайланмасы машинисты булып эшли. 1-нче, 5-нче, 7-нче скважиналарны бораулауда катнаша. 4-нче бораулау геология разведка конторасында технологик транспорт идарәсендә эшли. Балалар да нефтьче һөнәрен сайлый. Салих нефть газ чыгару идарәсенең автоматлаштыру цехында өлкән сәгыйтьләре һәм кияве Виктор технологик транспорт идарәсендә хезмәт куя. Гаиләнең гомуми хезмәт стажы 160 ел. Бүген аларның юлын оныгы Андрей дәвам итә. Ул нефть һәм газ суырту һәм әзерләү цехында оператор. Ул үзенең каһарман бабасының тарихын кадерләп саклый һәм аның мисалында ватанга тугрылыкны уллары Артем белән Симонда тәрбияли. Это поколение для меня очень удивительное и очень, я не знаю, волнительно просто. Бу буын минем өчен гаҗәеп кешеләр буыны. Алар белән үсүемне аңлау да дулкынландыргыч хәләттә тота. Бу күренекле һәм гаҗәеп кешеләр, сугышны узганнар, ватан иминлеге өчен хезмәт иткәннәр. Удивительные люди. Пройти войну, потом трудиться на благо Родины, это дорогого стоит, конечно. Самат Сәләхович исеме белән Лениногорскида урам аталган. Аның бюсты шул ук шәһәрдә Геройлар аллеясында урнаштырылган. Ел саен күршеләребез июнь аенда аның истәлегенә балалар шахмат турниры уздыра. Biz büyük җиңү көнен якынайткан 1945 елның төп вакыйгалары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Моннан 80 ел элек 1945 елның 15 апрелендә 3-нче Белорус фронты гаскәрләре ире портлы Пиллау шәһәре һәм немецларның хәрби диңгез базасы урнашкан Земланд ярым утравында һөҗүм сугышлары алып бара. 4-нче Украина фронты гаскәрләре Чехословакиянең Моравск острова Сәнәгый районын азат итү максаты белән Моравск острова һөҗүм операциясын башлый. 2-нче һәм 3-нче Украина фронты гаскәрләре Венадан төньякка чигенергә теләгән фашист гаскәрләрен камап алып тармар итүгә ирешә. Шулай итеп, Вена һөҗүм операциясын уңышлы тамамлый. Бу көнне барлык фронтларда немецларның 110 танкы һәм үз йөрешле орудиясе 80 самолеты юк ителә. Бөек җиңүгә 24 көн кала. Бу ел истәлекләргә бай. Әлмәтнең Рәис Нәгыймов исемендәге балалар сәнгать мәктәбе дә 70 еллык юбилеен каршылый. Уку йортының казанышлары белән Нефтьче мәдәният сараенда узган традицион хисап концертында танышырга була иде.
Укучылар һәм уку йортын тәмамлаучылар тәкъдим иткән программада сәнгать мәктәбенең барлык иҗат коллективларының чыгышлары. 3 сәгать дәвамында тамашачыларны вокалчы, инструменталист һәм ансамбльләрнең чыгышлары сөендерде. Һәр номер мәктәптә чын сәнгать әһелләре тәрбияләүгә дәлил. Бу яшь талантларның барысы да бүген үзләренең осталыкларын күрсәтә. Без аларның һәрберсен дә сәхнәгә чыгарырга теләдек. Беренчедән, әтиәннәр һәм кунаклар күрсен өчен, шулай ук укытучыларыбызның эш осталыгын күрсәтү өчен. Показать мастерство работы наших преподавателей. Залда алма төшәрлек тә урын юк. Әтиәннәр, узган елларны тәмамлаучылар һәм сәнгатькә битараф булмаганнар яшь талантларның иҗат җимешләренә сокланырга дип җыелган. Бүген сәнгать мәктәбендә 8 юнәлеш буенча 558 бала белем ала. 1-нче, 4-нче һәм 5-нче сыйныфлардан торган ансамбль хисап концерты өчен добрая песня җырын әзерли. Педагоги просто замечательные. Бездә иң яхшы укытучылар. Алар безне барысына да өйрәтә. Без җырлыйбыз да, биебез дә, сәхнә серләрендә өйрәнәбез. Барысына да бик зур рәхмәт. Яратам укытучыларымны. Очень многому научили. Люблю их сильно. 70 ел эчендә мәктәпне 3000-нән артык укучы бетерә. Күбесе алга таба укуларын дәвам итеп, республикабызда гына түгел, Россиядә дә танылу ала. Рәхмәтле уку йортын тәмамлаучылар арасында Илона Шумакова да бар. Бүген ул консерваториядә белем ала. Я благодарна музыкальной школе. Мин әлбәттә белемемә беренче өлеш керткәне өчен музыка мәктәбенә рәхмәтлемен. Мин монда нота грамотасына өйрәндем, сольфеджионы үзләштердем. Музыка мәктәбеннән соң уку катлаулы түгел сыман. Хәзер яңа белем һәм күнекмәләр җиңел бирелә. Так сложно после музыкальной школы. Ике өлештән торган бәйрәм чарасында барлыгы 35 иң яхшы иҗат номерлары тәкъдим ителде. Мәктәп үсешенә күп еллар дәвамында лаеклы өлеш керткән педагоглар һәм хезмәт ветераннарына да рәхмәт сүзләре яңгырады. Әлмәттә Татнефть Music Art проекты кысаларында органда уйнау остасы Тимур Халиуллинның чираттагы концерты узды. Виртуоз педаль или танцуй за орган исемле концерты классик музыка сөючеләр өчен якты вакыйга булды. Татар халкының тагын бер күркәм музыканты булган Тимур виртуоз башкаруына түгел, орган музыкасы традицияләрен заманча яңгыраш һәм кабатланмас элементлары белән берләштерү сәләтен дә күрсәтте. Концерт программасында танылган композиторларның әсәрләре яңгырады. Орган өчен җайлаштырылган заманча композицияләр үзләренең яңалыгы белән тамашачыны әсәр итте. Иң сокландырганы Тимурның күпчелек әсәрләренә җитез аяклары белән генә башкаруы булды. Магия органа заключается прежде всего в том, что это инструмент, который уже живет и звучит 24 века. И за эти 24 века он вобрал в себя все черты, все возможности, все стили. Его называют королем инструментов, но я его еще называю королем стилей. Һәр чыгыш башкарылган көй авторлары аларның язылу тарихын биографиясеннән тыш күп санлы кызыклы мәгълүмат белән дә баетылып барды. Тимур аларны тәмле итеп, һәр тамашачының йөрәгенә барып җитешле итеп аңлата белде. Журналистлар белән аралашкан вакытта музыкант шулай ук Әлмәттәге электрон музыка уен коралының мөмкинлекләрен дә ассызыклады. Мондый уен коралы булуы белән Әлмәт географик киңлектә иҗат сөючеләрнең тагын бер яраткан ноктасына әверелде, диде ул. Это новая точка притяжения, новая точка на органной карте России, которая
действительно нужно гордиться альметьевцем и всем жителям Республики Татарстан. Каждый орган – это всегда место, которое привлекает творческих людей. Здесь аккумулируется особая энергия. Так было в эпоху барокко, так есть и сегодня в 21 веке здесь, в Альметьевске. Концерт үшін сәнгать бәйрәменә әверелде. Ул көчле тәэсирләр калдырды һәм Тимур Халиуллин башкаруында органның уникаль яңгырашын кабат ишетергә теләк тудырды. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылыштар шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.